Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli televizor karavşılar. Туры эфирда sizne selamlaymin Oyzile Batırxanova. Günügüz yılmayudan hem көтәренке keyiften başlansın. Bugün 28 aprel, Пәлешәмбе. Әлді bizne may bayramları көтә. Хәзер гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле оқигаларын барлап китик. 28 aprel bütün dünya hizmetini saklау көне билгеләп үтелә. 2005 елдан Халыкара хезмәт оешмасы бу көнне бәхетсезлек очраклары һәм һөнәри авыруларны булдырмау мәсьәләләренә игътибарны җәлеп итү максатыннан уздыра. Барыбызга да куанып, шатланып, яраткан эшебезгә барып, исән-имин килеш иләребезгә, якыннарыбыз янына кайтырга язсын. 28 aprel Россиядә ашыгыч медицина ярдәме күрсәтүче хезмәткәрләрнең һөнәри бәйрәме. Тарихка күз салсак, беренче ашыгыч ярдәм хезмәте 1898 елның 28 апрелендә оеша. Ашыгыч медицина ярдәме өлкәсендә тикшеренүләр үткәрелә башлагач, 1923 елда Мәскәүдә Склифосовский исемендәге танылган ашыгыч ярдәм институты ачыла. Җырларым кабатланыр минем, үтсеннәр елларым. Әйе, ул җырлар еллар узган саен кабатлана. 90-нчы еллар ахыры, 2000-нчы елларда популяр җырның сүзләрен әйтүгә һәркем аны көйли башлый. Күз алдына Зөлфәт Хәким килеп баса. Нистә елга сузылган тәнәфестән соң Татарстанның халык язучысы, җырчы, композитор Зөлфәт Хәким яраткан тамашачысы алдына сәхнәгә чыкты. Хәерле көн дип исемләнгән концертның матур мизгелләрен бергәләп карап китик. Хәерле көн барыгызга да. Хәерле булмаса яңа көн тумас иде. Аны бүләк дип кабул итик. Чөнки һәрберебез бүген генә яши. Хәерле көн. Газиз халкына, бар дөньясына хәерле көн теләп башлап җибәрде концерт тамашаны Зөлфәт Хәким. Халык алкышлый, сагынган ул Зөлфәтен. Бу дөньяда бит бүтән нәрсә, бүтән вакыйга кашан булырга тиеш, шул вакытта була. Нәрсә булырга тиеш шул була. Әлбәттә, бик җитди сәбәпләр бар иде ул сәхнәгә чыкмый торуның. Менә ниһаять хәзер чыгарга мөмкинлегем бар, чыктым. Берәүләр аны композитор, җырчы буларак яратса, икенчеләре драматург, прозаик, публицист буларак якын итәләр. 90-нчы елларда без депутат булып йөргәндә, депутатлар уйсыз теге теләкләрен әйтер өчен ул җыр аркылы безгә җиткезде. Республикабыз бар, без халкыбыз бар. Шуңа күрә аның җырлары аркылы ниндидер стимул ала идек. Үзенә кирәк көч бирә иде. Кайбер кешеләргә ул шаптак төртмәендер ниләре җырлары анда да бар иде. Ул бит теге турысын әйтә. Doktorga degende korkap durmay bir нәрсәдән дә, менә аны соңгы елларда, менә бу елларында да уңышлары бик зур. Аның романы беренче урынга алды, аның җырлары хәзер дә актуаль. Электә яраталар, хәзер менә билетләрен дә бер аялдан алып бетерделәр миңа калса, ул яңадан кабатлар бәлки концертын. Сокланган мен аңа. Аллаһтан бирелгән сәләте өчен бик зур рәхмәт аңа. Киләчәктә аңа иҗади уңышлар, sağlıklı ömür, бәхетле тормыш теләп калам. Мен аның спектакльләрен бик яратып карыйм. Телсез күке, аннары килә-ява, бармы ришвәткә дәва, менә шул спектакльләрен карадым, яратып. Үзендә бик хөрмәт итәбез, яратабыз. 2009 елда Зөлфәт Хәким Телсез күке драмасы өчен Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Әлеге һәм башка спектакльләр Камал театры сәхнәсендә уйналып, зур уңыш казана. Зөлфәт Хәким 6 роман, 8 повесть, 50 пьеса, 700 афоризм һәм күп хикәяләр авторы. Аның 30лап әсәре татар, башкорт, мари, Кырым сәхнәләрендә куелган. Һәрбер җырчы бик хыяллана аның җырларын репертуарларына алып җырларга. Ләкин ул bütün
бүтін әйтек башкаручыларга да бирмей, җырларын бик сайлап кына яраткан, хөрмәт иткән җырчыларына гына бирә. Һәм мин менә шул исемлеккә эләгүемә бүгенге иҗади аның кичәсендә катнашуым белән бик шат, бик шат. Соңгы вакытта Зөлфәт Хаким Барс Медиа ширкәте белән иҗади хезмәттәшлек итә. Алар оештырган Яңа Йылдыз 2 проектында Зөлфәт Хаким яшь башкаручыларга үз киңәшләрен бирде. Концертны оештыруда да Барс Медиа ширкәте ярдәм күрсәткән. Соңгы елларда без Зөлфәт абый белән бик зур иҗади эшләр башкардык дип әйтәсем килә. Бигрәк тә безгә аның кебек легенда белән эшләү бик зур бәхет. Һәм Зөлфәт абый ул һәр эшен менә җиренә җиткереп, җентекләп һәм бик бөек, бик зур фәлсәфәгә ия фикерләрне дә гади җөмләләр белән сиңа җиткерә торган кеше. Һәм менә мин бәләкәйдән аның китапларын укып, аны бик катлаулы кешедер дип уйлыйдым. Әшин тормышта исә ул бик гади, бик җиңел һәм сине үзе белән бер дәрәҗәдә күреп сөйләшә ала торган кеше икәненә инандым. Һәм ул шуннан да бүген легенда. Мин мәсәлән татар сәнгатендә тагын кем белән дә чагыштырырга белмим аның кебек шәхесне. Аның кайсы гына җырын алма, кайсы гына спектакльне алма, һәрберсенә карадың һәм бер сулышта инде син аңладың, үзең өчен бер нәтиҗәләр ясадың. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, туры эфирда тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бу көннәрдә радиодан иң күп соралган һәм иң еш яңгырый торган җырларның берсе Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Хәерле иртә! Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта матур җырлы гаилә Ризат, Зинира Рамазановлар. Хәерле көн сезгә. Әйе, менә бу көннәрдә барыбыз да түземсезлек белән нәкъ менә шушы авылкаем җырын кили май бәйрәмнәре җитүен көтәбез. Сез дә шулайдыр, әйеме? Без дә инде итне шашыкка куян алып куярга, әтигә инде мунчаны әйбәтләп җыештырып куйдың, анда чабынырга миллекләр ничек анда чыршылар әйбәтләр әзерләп куйдыңмы дип май бәйрәмен көтәбез, мәш китереп. Әле бакчада эшләп булмый, шуңа күрә. Алай да орлыклар алып куйдык, әйбәт. Әйе, менә сезнең иҗатыгызны карап баручылар әлбәттә инде бик яхшы белә дип уйлыйм. Кемнәрдер инде ял вакытында чит илгә китәргә ашыкса, сез һәр вакыт авылны сайлыйсыз. Я Сабага кайтып китәсез, я Башкортстанга. Авыл җанлы димәгәйме? Соңгы арада Башкортстанга күбрәк кайтабыз шул. Ярар инде. Юк, дөрестән дә Казанда да инде атна ахыры булса теге бары мунчасын керәсе килә, авылда әтиәни гезрәк булышасы килә. Бары кайткан саен шунда итен бәрәңгесен төяп җибәрәләр. Аллага шөкер әйбәт. Буш килмибез. Буш килмисең, шуңа күрә кайтасы гына килеп тора. Исән чакта әле кайтырга тырышабыз. Яшәсеннәр генә, исән сагына була күрсеннәр. Мин теге Зинира әйтәдәген, Ризатты соляркасына күпме кирәк тегесенә ерак бит инде. Ерак бит инде, 700 километр Башкортстан. Әйтәм, Зинира шушы капка төбендә. Минем бабай инде, Зинираның әтисе иртәнге 5:00 теге безгә эштән соң кайтып керәбез инде, теге иртә белән анда 2 сәгать алда бит инде. Иртәнге 5:00, иртәнге 6:00 мин кайтышка менә капка теге автоматик шикелле байтырып ачылып, машина килеп керә. Аннан соң затып калалар. Әйтәм, менә шушылар безне әле затып калганда, әйтәм, ничек инде
кайтмыйсың. Ул 9 сәгать, ул 800 километр мәйтәм. Арамын инде. Шип ходибез да кайтабыз. Әйе. Бутербродлар ясыйбыз дагын, зиңре тәмләп кофелар салып термоска, теге батонга дип әйтегән яңа пешкән ипигә сырлар, колбасалар куеп, алар йокыйлар, мин шик кофелар эчеп рәхәтләнеп төнлә белән кайтам, бер машина юк. Әйе. Менә шулай әти-әниләр исән чакталарының кадерләрен белеп, әлбәттә инде туган нигезгә, туган йортка кайтырга язсын. Һәм инде сез балаларыгызны шулай үстерәсездер, әйеме? Әйе, алар да бик яратып инде безнең әле Рияз кечерәк. Ой гизедә инде бик ярата. Әле ул мал туарларны да бик ярата. Әниләр белән маллар карап, аларга ризыклар салып, һәрберсенең исемен белә алаймы, монысы Миләш, монысы кем, һәрберсенең исемнәрен белеп, һәр вакытны йортта йөри, әниләр янында мохараган вакытта да, шуңа авылга да атна сайын ашкынып кайтабыз. Зинера Бизат, менә сезнең җырларыгыз тамашачыга тәкъдим ителү белән хитка әйләнә. Уңышның сыры нәрсәдә икән? Яхшы мужикта. Шайрап. Белмим инде, үзе шулай теге килеп чыга инде, ул теге ашаган, белми тураган белә ди. Әлбәттә аның астында күпме хезмәт ята, күпме хезмәтләр, тырышлык, шуңа күрә тамашачы шулай якын итү безнең өчен зур дәрәҗә инде ул. Чөнки без тамашачы кабул иткәч, үзенең тамашачының синне күтәреп алгач, шуңа да зур бәхет юктыр инде. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Ә шулай да менә ни өчен дип уйлыйсыз? Ни өчен дип уйлыйбыз? Яхшы. Авторларга бик зур рәхмәт. Айдар Темирбаев белән эшлибез, Илдар Нугманов белән эшлибез, күп композиторлар белән эшлибез. Алар безгә теге хәзер шушы 5 ел эшләү дәверендә нинди җыр кирәк, нинди стилистика кирәк. Яхшы аранжировщик бар, анда Марат Мухин, Адель Хамзин, бөтенесе белән эшлибез. Уже теге коллектив шулай тупланылды, уже безгә нәрсә кирәк икәнен беләләр. Зинера костюмын тектерә, мин концерт кая куелабыз, кая кунабыз, нәрсә ашыйбыз. Шуңа күрә теге уже учетка куелган эшнең нәтиҗәсе шулайдыр инде, гаилә белән бергә булып эшләү, теге бер гаилә тенденция шуңа яхшы буладыр дип уйлыйбыз инде. Үзебез дә алай менә белмибез именно 100% уңышлы нәрсә икәнен, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме әлбәттә күп бардыр инде. Хәзер инде концерт сезоны ябылды, ләкин инде көзгә таба сезнең концертларыгызны көтәбез. Сентябрьнең 18-ннән декабрьнең 15-нә кадәр 86 концерт төзеп куйдык. Монда Башкортстан, Казанда 3 көн ноябрьдә була, Алла бирсә. Үзебездә инде 2 ел шушы концертлар булмагач дип әйтик, без бәп үстердек бит инде менә. Тик ятмадык. 12 майда малайга менә Риязга 1 яшь була бирсә, һәм инде 1 яшын тутырып, әнине пенсиягә чыгарып, көз җыеп, бездән Алла бирсә. Көзгә чыгып китәбез. Эшлисе килә, сагындырды. Концертларны сагындык. Күптән түгел менә сез клип төшердегез. Нинди җырга икән ул? Ул җырыбыз бүгенге көндә интернет шелтәрендә юк. Юк әле, без аны инде клип белән чыгарабыз. Ул җырның исемен әйтергә кирәкме, юкмы инде? Сер булып калсын. Сер булып калсын, Син үзеңә генә шымган әйтерсең. Юк, саубулашык дип аталган, сер булып калмасын инде. Бүгенге көндә җәмгыятьтә нинди проблемалар бар, шушы ук менә авыртулар булып алды бит инде, югалтулар. Бүген кеше бар, иртәгә юк, 3 көнлек дөнья дибез, 3 көнлек дөнья түгел, 1 көнлек дөнья. Кеше белән күрешкәндә теге, менә ула тагын күрешү түгел, көнендә әйтә сүзен әйтеп, теге саубулашып калды дигән шикелле. Без инде саубулашмыйк, ләкин шундыйрак теге мәхәббәттән тыш, шундыйрак тема менә Айдар ай безгә тәкъдим итеп карады. Безгә ошады, чөнки теге җырчының дагы менә өстәлдә бит инде 3 төрле салат, бәлеш, аш торса, өстәл матурак күренә инде. Җырчының да багажында теге мәхәббәт җырлардан гына тыш, шундый зрәк фәлсәфи җырлар да булса, безгә шулай теге яхшы. Ничек кабул итеп алдыгыз бу җырны? Ошады? Ошады. Майдар язып җибәрде, без как раз Уфага барайык, тыңладык та, мәйтәм безнеке бу. Аранжировкасын эшләтеп, менә ул җыр инде тегәне музыка белән түгел, клип белән бергә ул халыкка күбрәк үтемлерәк булыр дип уйлыйм. Димәк, алга таба әле без Ризат Зинера Рамазановлар башкаруында менә шундый фәлсәфи җырлар да ишетә алачакбыз дигән сүз. Безнең тапшыруыбызның исеме Хәерле көн дип атала. Менә сезнең гаиләгездә көн ничек башлана? Без дөресен әйткәндә бүгенге көндә бәләкәй малай булгач бик төннәрне йокламый, без эштәгән якларга ятабыз. Мен кырсаклы вакытны без һәр вакытны теге эштән туктамадык, 9 ай буена һәр вакытны концертларда, мәҗлесләрдә булдык. Әллә шуңа күрә ул безнең көндез күбрәк йоклый, төнне йокламый. Без шуңа күрә хәзер теге төннең буязрак Рияз белән көндез инде икән Айзәне мәктәпкә итәбез иде. Яни суята, чәчләрен үреп, ашарына тутыра да, мин алып киттем, мәктәпкә калдырам. Шуннан эшләр булмаганда
бауаны ортаға қоябыз да екеуміз де ашып Ятып бұтқа тұрамыз. Оларға хәтлек. Ондан тұрғаш уже енді теге бұтқалар ашап, шу эшләр белән шайып кетеміз. Білесізме, башқа түрлі жауап көткән едім сізден. Безнең иртәбез башлана, тәмле җигән кыймактан, бүген дә сине йокыңнан. Зинере уяткан. Әйе. Нәбит. Бер кәпите үпкәннәр. Үпкәннән башлана, әйе. Бір тәпитті өпкәннен башлана сезнең хәйерле иртәгез. Төньяк сыне камагач бик ушасы килмеш. Хәзер 2 бала булгачак. Үбеш уны толды хәзер. Тормыш басты. Тормыш яме нәрсәдә сезнең өчен? Тормыш яме мәхәббәттәдер инде менә шундый гадилектә катталандырмаска кирәк. Теге матур итеп яшәргә Җиңел, кирәк. җиңел. Җиңелрәк карарга кирәк әзрәк теге. Без теге язгына ашванышсак та бер-беребезгә сөйләшмәй, аралашмый йөри алмыйбыз. Ризатта инде теге килеп шаяртып, мин әзрәк ашванып китсәм, менә шуның өчен хәзер ашуланып, кәефсез йөрисеңме инде? Әйдә инде бер көнлек дөнья бит инде алай иттереп, теге әрләшеп нитмик, бер-беребезгә андай уч тотмыйк дип, ул сразу мине кире борып алып китә. Бит. Мәхәббәттә, рәхәтлектә теге Хәзер тормышның ямен тулы табырга. гаилә, теге Балаларда тормыш Мәхәббәттә яратып, яратылып яшәргә насыйп сезгә Аллаһ Тәгалә без. Амин. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шундый күтәренке, кәеф белән иткәнегез өчен безнең тамашачыларыбызга. Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Тапшыруыбыз азагында Ризат һәм Зинира Рамазановлар башкаруында Сириннәр җырын тыңларга тәкъдим итәбез.